Районыбыздың имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сыңгатуллин Фәрит Корбанов рухына дуга укыды. Район башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗанов көрәшчеләрне сәламләп, ярышларны оештыручы Илгиз Корбановка район башлыгының рәхмәт хатын тапшырды. Татарстан Республикасы көрәш федерациясе башкарма директоры Марсель Тахиров та бүләкләр белән килгән. Татарча көрәшне үстерүгә өлеш керткәннәр өчен федерациянең рәхмәт хатларын Илгиз Корбановка истәлекле бүләк тапшырды. 7 ел эчендә күпме балага өмет татар милләтенең нинди данлы булуын тәрбияләү ысуллары да бар. Безнең милләтебезгә карата хөрмәт, ул безнең чын ир-егетләрне тәрбияләү. Көрәш түгәрәкләре инде бар бездә, йөриләр, егетләр күп, хәтер. Ярышлар постоянно үткәреп торабыз. Бүгенге көндә көрәшкә кызыкчылык бар. Менә үзем йөртәм, үзем көннән-көн күбәя балалар. Башлаганда 15 бала булса инде, инде 25-кә җыелдылар. Ярышта 12 районнан 150 көрәшче катнашты. Ярышлар олимпия системасы нигезендә оештырылды. Җиңелгән спортчылар төшеп калды. Һәр спортчыга үзен күрсәтергә 1 минут 30 секунд вакыт бирелде. Өстәмә 1 минут 30 секундны егетләр билләрен бәйләп көрәште. Шулук Кукмара, Әтнә, Саба якларында җылга 15 Арча районнарында 15 тапкыр көрәш ярышлары уздырыла. Төрле группаларда, өлкәннәр арасында яшьләр 3 группада бүленә бит инде. Менә бу яктан алып караганда Илгизнең төп максаты аның шушы беренчедән ул әтисемгә хөрмәт итеп, аның традицияларын дәвам итә. Әтисе дә шундый тренер булган, үзе көрәшче булган. Бусы беренчесе зур айбы. Икенчедән ул менә шушында көрәшчеләр булсын, шушы көрәш тәрбиясен алсыннар кичкенә яшьләрдән дип, шушы көрәшне оештыруга үзеннән бик зур көч куя. Очень хорошие соревнования. Большой зал, все большое. Вот. Мне очень понравились соревнования, но, к сожалению, я не занял призового места. Вот. Я сломал ногу, но сломал, неправильно упал, и получилось так, что сломал ногу. Я не особо расстроился, так как главное не победа, а участие. Республика күләм статусын йөртсә дә ярышка Оренбург өлкәсенең Бугуруслан шәһәреннән дә көрәшчеләр килгән иде. Йөрибез инде бөтен турнирларга, әлмәтләргә шулай бездән ерак түгел. Малайлар йөрик, заниматься итеп, безнең кеше күп түгел инде. Үзебез шулай җыеп шунда нитеп, пока үзебез федерация юк безнең инде. Актаныш районы бик көчле, Минзәлә монда Азнакай, шулай Арча район, Кукмара, Оренбургтан бик көчле көрәшчеләр, малайлар, егетләр килделәр. Инде үзебезнең егетләребездә, муслим егетләре дә бик карышып тормыйлар, тоже яхшы гына результатлар күрсәтәләр. Әйтергә кирәк, Саид Галиев Айдан безнең көрәштә 26 килограммда, ул барлыгы 15 көрәшче арасында 2нче урын яулады. Аннан соң аның әнисе шулай Саид Галиев Айвар, шулай 4нче урында. Саид Галиев Данияр әйбәт көрәште. Саид Галиев Искандер үзбесендә инде алды ул. Было тяжело, соперники были тяжелые, особенно финал. Подготовились, конечно, очень хорошо. В финале переживал. Первое место было тяжело взять. Упорно тренировались, все делали. Все, что тренер скажет, то и делали. Тренер очень хороший. Всегда поможет, как второй отец. Мөслим егетләреннән 2011 елгы яшүсмерләр арасында Айдан Саид Галиев 2нче урынны алды. 2009-10 елгы яшүсмерләр арасында 30 килограмм авырлыкта призлы 3 урынны да мөслимлеләр алды. Ислам Бәдердинов 1нче, Ринат Максутов 2нче, Илнар Садыков 3нче урынга чыкты. 40 килограмм үлчәү авырлыгында Ринат Харисов 3нче урынга лаек булды. Мин көрәшче 9 яшь, миңа көрәш ошый, минем әтиләр дә, абылар да көрәшче, җиңүләр ошый. Әтиң көрәшергә өйрәтәмсең? Әти дә көрәшергә өйрәтә. Бу елгысы елда безнең бер генә минус, үзебезнең тренерыбыз Хидиятуллин Фәнил Фәнисович бу ел килә алмады. Мәктәп директоры булу сәбәпле. Без инде килдек 2нче тренер белән. Улым бу ел Аллага шөкер 2нче урында калды. Былтыр велосипед откан егет Файзрахманов Аяз бу елда 1нче урында калды. Традиция буенча төрле үлчәү авырлыгында 1нче урын алган яшүсмерләр арасында җирәбә нигезендә велосипед уйнатылды. Быел бу бүләкне Нурлат районы командасыннан Ранис Гузаиров отты. Һәр сәфәрне җиңәргә чыкмый, шуңа күрә әзерләндек. Һәр безнең февраль айында Татария була, чемпионат республикасының шуңа күрә һәр соперник монда әзерләнә, шуңа күрә бу
әзерләнү практика дип әйтик инде. Шуңа күрә һәр тренер үзенең командасын алып килә. Мотивация итәргә буламы әтигә Yok, ответственность наоборот күбрәк. Ныграк таләп итәсезме? Ишә кайткач таләгәдер әле. Кичек сезгә улыгыз көрәшче булады. Молодец, тырыша, баш белән уйлап көрәшә. Командалар беренчелегендә беренче урынны Актаныш районы алды, Мөслим икенче, Азнакай районы 3нче урынга лаек булды. Минзәлә районы командасы 4нче урынга чыкты. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.